Ошыла, ябыла, ашкыштыгы буламы? Булды инде. Да, гениальное дизайнерское решение. Мен аны универга кийип йөрдем. Мен аны көтәргә кийип чыктым. Очень некрасивый. Бу 370 сумга чыкты, мен офигела. Что? Мен груша белән тотмаш пешердем. Һәм бераз кылану да бар әлендә. Всё-таки. Мен отоплениены сүндергәч, кыш буе жарко режимында су кайнаттым. Ул 6000 алган әйбер тора шунда. 2 ел элекке телефон белән йөрү уже туза башлаган. Аннан соң уже 2 модель чыккан. Уже как бы эбәтүк түгел кебек. Син шундый горурлык иде, мин мәктәпкә тракторга утырып төшәм. Кешеләр, алар еще запариваются. Мне, пожалуйста, средний капучино на овсяном молоке с миндальным сиропом и корицей. Корицу сразу в молоко, миндальный сироп чуть поменьше положено. Сәлам. Сәлам. Без шулай язган подкастының 4-нче чыгарылышына җыелыштык һәм бүген без дизайн турында сөйләшәчәкбез. Һәм бу сөйләшү барышында без дизайнның безнең тормышыбызга никадәр тирән кергәнен аңларбыз һәм без бөтенләй уйламаган, игътибар итмәгән әйберләрдә дә дизайнер кулы уйнаганын чамалаячакбыз, бәлки. Без менә шундый әйбер ясадык. Менә монда китап. Менә ул китап. Без шушы китапка нигезләнеп сөйләшәчәкбез. Бу китапның авторы Скотт Беркун. Ул шактый еллар Microsoft'та разработчик булып эшли, бераз дизайнер да була, әмма соңыннан ул публичный выступлениеме шөгыльләнә башлый. Спикерга әйләнә кыскасы. Һәм бик шундый популяр китаплар чыгара. Шул китапларның берсе ул дизайн всего. Что дип язган әле уста? Как появляются вещи, о которых мы не задумываемся. Әйе. Һәм бу китапта ул бик күп аспектларны исәпкә ала, һәм алар өстен генә язылган. Берсенә дә ул бик тирән керми. Ой, демәйник башында ул подкастны. Юк, мин аны начар дип әйтмим, киресенчә, без теге тиз яшәргә күнеккән заманда син тиз генә укып чыга аласың ул китапны һәм үзеңне кызыксындырган әйбер турында интернеттан мәгълүмат эзли аласың. Мин шулай итеп актарып утырдым да инде кайбер әйберләрне. Өстенлеге шул дип уйлыйм. Һәм миңа аның тышлыгы бик ошады. Ул шундый уртадагы әйбере, ул пычранган, шуңа күрә ул аңлашылып бетми. Чиста вакытта ул шундый фольга кебек һәм бер карашка ул ниндидер бушлык кебек тә күренә. Ягъни тишек ниндидер. Икенчедән көзге кебек тә күренә. Миңа ул ничектер ниндидер мәгънәсез әйбер шикелле тоелды. Менә как бутыл металлдан, һәм ул просто менә дизайн. Анар син әйткәнең күлләүккә охшаган бер. Күлләүктә түгел, кляксы. Кыскасы, ул үзенең тышлыгы белән дә әзрәк кызыктыра һәм сораулар тудыра. Бу бик яхшы дип уйлыйм. Һәм бик сочетается безнең пятерочка. Бөтен әйбер монда бер-берсе белән бик сочетается, без моны бик идеаль эшләдек. Без бик искиткеч дизайнерлар. Һәм без дизайнерлар дигәннән, менә шуннан башларга кирәктер дә. Әлеге китапта минем шулай башымда калган төп фикер ул без һәрберебез дизайнер. Үзенә күрә дизайнер. Әмма төп аерма, мәсәлән, бездә дизайнер, белмим, анда урамда алмалар сатып утыра торган апа да дизайнер. Әмма кимдер осознанный дизайнер булса, аңлы рәвештә дизайнер. Ягъни монда профессия турында гына сүз бармый. Дизайнер профессиясы ансы бер хәл. Ә икенче кеше неосознанный дизайнер булырга мөмкин. Осознанный дизайнер ул менә без иртә белән күзе каршына килеп, бүген мин нәрсә киям икән дип, киемнәрне бер-берсе белән туры китереп карап, үзебезнең бизәнү рәвешебезне, чәчләребезне карап чыгып китәбез икән, без инде осознанный дизайнер булабыз. Но дизайнер булмыйбыз, инде дизайн белән шөгыльләнәбез. Ну, әйе. Ярашо. Без осознанный дизайн белән шөгыльләнәбез булып чыга. Ашырга пешергәндә, пирогның өстен бизәгәндә дә, бүлмәдә ремонт ясаганда да, телефонга бойлар сайлаганда да бик күп әйбердә без үзебезне дизайнер ролендә сынап карыйбыз. Һәм миңа шундый кызыклы тоелды, мәсәлән, мин еш кына бер кием киеп йөрим. Бу җәйдә
игътибар иткәнсездер инде. Игътибар иткәннәрдер инде минем янәшәмдә күп булган кешеләр. Миңа берәр кием бик уңайлы икән, мин аны салмыйча киеп йөргән. Теге күлмәктән калганбызың точно игътибар итәләр иде. Һәм мин аны кабул итә идем, миңа минем ничек киенүем ул кадәр әһәмиятле түгел дип. Менә мин ул турыда заморачиваться итмим. Мин көн сайын аны юып куям да кич белән, икенче көнне киеп чыгып китәм һәм көн сайын шул бер кабатлана. Мин инде ул турыда уйламый башладым. Әмма автор әйтүенчә, ничек киенүеңә битараф булу да үзе заявление синең турында. Син яхшы итеп киенеп чыгып китсәң дә үзең турында нәрсәдер сөйлисең. Һәм битараф булсаң да син үзең турында нәрсәдер сөйлисең, син әйтәсең, карагыз, миңа барыбер ничек киенүемә дисең. Һәм ул үзе бер шундый посыл халыкка. Миңа уңайлык мөһим дигән. Шул ук шаптың. Һәм бераз кылану да бар әле анда. Все-таки мин шулай дип уйлыйм. Киемгә ничек киенүеңә, ничек бизәнүеңә бик җиңел һәм битараф карау, ул бераз кылану да. Ну минем очракта мәсәлән. Карагыз, мин нинди. Үзенчәлекле. Сезгә ошамаган? Миңа барыбер. Ну, әйе дип уйлыйм. Ну, бер яктан, мәсәлән, походтан кайткач, минем һәрвакыт шулай була. Ну, 2 тапкыр мин бардым походка инде, еракка. Һәм аннан соң шулай учак исендә сосып кайтасың инде, бер атна юылмаган килер. Ну, или ниндидер теләсәң ди, суларда юылган чәчләремдә тырпаеп тора, бер атна юылмаган кием. Дәсә кая утырасың инде син ул кием белән, аңлыйсың шунда, ну, кайда орасың бит инде походта. Кайда сөйәлеп була, шунда сөйәләсең инде син. Һәм кайтасың, инде җәмәгать транспортында барасың, бөтен шунда бизәнгәннәр, киенгәннәр ак киемнәрдән, каблуклардан, шулай баралар эшкә, илендә кайдыр очрашуга. Һәм син бу кешеләр, алар запариваются үзләренең киемнәре турында, ну ничә сәгать син әрәм иттең бу бизәнүеңә дип. Ну менә хәзер мин сиздем, үзеңдә улай берне признать иткәч, ачыктан-ачык әйткәч, ул уже кылану булудан туктый, как будто бы. Син аны әйтмичә йөргәндә генә кылану. Минем әйтәсе килә, вот осознанный дизайнер турында. Да, автор бик басым ясый дизайнерларның айырмасына. Кемнәр үзләрен дизайнер дип саный. Профессиональ һәм яхшы дизайнерлар, алар оформление белән генә шөгыльләнмиләр. Ягъни без бутыйбыз оформление, бизәлеш һәм дизайнны. Дизайнер ул асылда нәрсәндер яхшырту өчен эшләргә тиеш. Нәрсәндер тышкы кыяфәтен генә түгел, функциональлегендә. Сиңа аны куллану җиңелрәк булырга тиеш. Мәсәлән, USB һәм Type-C чыбыклар кебек, син аны ике ягы белән дә тыга аласың, һәм сиңа җиңелрәк. Ну, әгәр кемдер әйтә икән, әгәр бер дизайн, ну вот мин эшләдем бу проектны, аның чыгымы бик күп, бу бик күп чыгым таләп итә, ну аны күтәрә алмау, ул чыгымнарны күтәрә алмауыгыз минем проблема түгел, мин аның дизайн эшләдем. Бу начар дизайнер. Ул аны поверхностный дип тә атый әле. Шулай тиз генә сызгалап атып күп ниләр тәкъдим итә, әмма кире элемтә белән кызыксынмый, теләсәң чыгышагыз. Мин карагыз, нинди күпме әйбер сезгә тәкъдим итәм. Мин шунда крутой вообще-то. Мин сезгә монда нинди дизайн ясап бирдем. Ну, сез үзегезнең проблемалар инде, то что сез аны эшли алмыйсыз. Һәм менә бу күпмедер дизайнер белән заказчик арасында ниндидер бер кеше кирәклегенә ни кебек. Чөнки икесе ике телдәрәк сөйләшәләр, браз. Мәсәлән, минем үземә конкретный мисал килде. Менә без бит инде журнал чыгарабыз, һәм баштарак син белмисең аның ничек эшләгәнен, син белмисең нинди кагыйдәләр барлыгын. Мәсәлән, без яшүсмерләр журналы эшлибез, һәм анда шрифт менә шушындыйдан кичерәк булырга тиеш түгел. Интервал менә шушыннан да кичерәк булырга тиеш түгел. Рәсем битнең шул кадәр
процентын гына алып торырга тиеш. Син улай бирләрне белмисең. Һәм син шундый гениальныйлар тәкъдим итәсең. Әйдәгез моны монда отан башкадыр ни куябыз, текстны шуның өстенә куябыз. Ул шундый классный булачак, син әйтәр, юк алай булмый. Һәм яхшы дизайнер ул бик кырыс шартларда да эшли алырга сәләтле дизайнер. Вот. Автор шуны да әйтеп китә анда. Бу китапта дизайн всего дип аталса да, ул күбрәк басым ясый начар дизайн үрнәкләренә. Һәм аларга капма-каршы куя яхшы дизайн үрнәкләрен. Ул нинди булырга тиеш икәнен өйрәтми, ул просто мисаллар китерә. Һәм аны укый башлаганчы мин күз алдыма китерми идем. Әнинең начар дизайн очраклары белән очрашканым бар минем. Миңа ниндидер нәкъ менә тышкы кыяфәте ягыннан начар һәм ямсыз кебек тоелган, не эстетично, зәвыксыз кебек тоелган әйберләр күз алдына килгән иде. Уку барышында мин аңладым, шулкадәр күп начар проектлаштырылган әйберләр белән очрашырга туры килә икән безгә. Мәсәлән, безнең шул Татмедиадагы ишек. Менә ул син киләсең ул ишеккә, син ул ишекне тартасың килә. Әмма ул ишекне тартырга түгел, аны этәргә кирәк. Әмма ул шулай ясалган. Һәм син бит коридорда басып торасың, сиңа бүлмәгә керергә кирәк. Нинди бүлмә инде ул ишекне ишек якка ачып керә торган. Аны менә шулай эшләгәннәр. Һәм бу нәкъ менә дизайнерга акча тотырга теләмәү булып чыга бугай күпчелек очракта. Бәлки бушны эшләтергә теләмәү үзгә. Әйе, һәм ваемсызлык. Ярый инде нәрсәгә инде? Ул просто ишек бит инде, просто ишек. Ачыламы, ачыла, ябыламы, ябыла, ачкыштыгып буламы? Булды инде. Нәрсә кирәк инде анда тагын. Әмма ишекне проектлаштырган вакытта анда аның бик күп әйбер исәпкә алынырга тиеш. Нинди материалдан булуы, ул ишектән керүче, чыгучы кешеләрнең агымы нинди дәрәҗәдә икәне. Кеше аннан тиз генә чыгып кирип йөриме, әллә ул ишекне тутып торамы ешрак? Бүтән әйберләрне искә алырга кирәк. Уйлап карасаң, анда бит инде нәрсә уйларга да кирәк түгел. Анда бит инде просто менә күз алдына китерергә кирәк. Вот, дизайнерларның проблемасы шунда, алар үзләрен ул урынга куеп карамыйлар. Үзләре эшләп күзәтмиләр кешеләрне. Ничек анда бит ул автор мисал әйтеп китерә, дизайнер, яхшы дизайнер күзәтергә тиеш. Яки үзе шунда кирип карарга тиеш, улай бер эшләп карарга тиеш. Менә кирип караса, сезнең кабинетка ул аңлар иде. Юк, кирәк түгел булай икән. Ул ишекне икенче якка бурып куярга кирәк. Бу ничектер разработчиклар өчен, заказчиклар өчен өстәмә эш кебек күренәдер инде, күрәсең. Шулай опять Татмедиага кайтам инде. Безнең программистлар, безнең яңа сайт барлыкка килде бит инде бер 3 ел элек инде. Һәм ул сайтның админкасы дип атала инде ул админ эшли торган әйбер инде, веб-мөхәррир эшли торган бит, язмаларны кую. Функционалы ул шул кадәр мәгънәсез итеп эшләнгән, әмма син процесста инде аны аңларга өйрәнеп бетәсең, кайда нәрсә икәнен. Әмма шундый бредовый әйберләр бар, менә аларны син аларга төзәтергә итәсең, алар аны төзәтмиләр, ниндидер мәгънәсез акланулар дип чыгаралар, булмыйсыз, аңламыйсыз аның нәрсә икәнен. Мәсәлән, син ниндидер язманы куйдың сайтка, куеп маташасың, текстын куйдың, фотографиясын куйдың, һәм ялгыш кына назад кнопкасына басасың, ялгыш кына. И ул синнән сорамый, вы точно хотите покинуть сайт дип. Ул синнән сорамый, ул просто чыга да китә, синең күп манда рәтләп утырган әйберен оча просто. Зато фотографияны удалить иткәндә ул синнән ике тапкыр сорый, точно удалить итәсегез киләме фотографияны дип. Анда ялгыш просто икене тегендә куйган, берсен дә куясы бу. Ул менә башта миңа шундый мелочь кебек тоела иде, әмма хәзер аңлыйм, ул шулкадәр ваемсызлык. Бәлки ул чынлап та авырдыр. Котушкыч авырдыр инде. Менә, например, анда бар бит шундый мисал, авиабилетлар белән. Әйе. Авиабилетлар чынлап вообще аңлашылмыйлар. Әгәр син ашыгасың икән куядыр, һәм сиңа срочно кирәк, мәсәлән, выходны табырга, ничәнче номерда синең выход. Һәм менә шулай синең соннар арасыннан, җайсыз инде аны паникада табырга. Әйе. Һәм ул тәкъдим, анда бер дизайнер тәкъдим итә үзенең дизайнын.
ул бик уңайлы чынлап та, карарга аңа рәхәт. Әмма нәрсәдә икән аның хикмәте? Авиабилетларны махсус принтерлар чыгарта, махсус кагазга. Өстәвенә аның штрих-коды закон белән билгеләнелгән урында булырга тиеш. Ягъни бик күп нюанслар һәм аларның бөтенесе исәпкә алынырга тиеш. Һәм принтерлар нәкъ менә шушылай итеп кенә чыгарта ала. Һәм ул бик зур чыгымнар таләп итер иде. Яңа принтерларны эшкә җиксәләр, бу шушы билетлар өчен генә һәм бәя артуга китерер иде. Һәм бу дизайнер ул турыда белми. Һәм бу компромисс эше инде, ягъни катлаулырак. Әмма кешеләр, сатып алучылар артык акча түләргә теләмәсләр иде, просто дизайнның аңлаешлы һәм матур булуы өчен генә. Шуңа күрә бердәм стандарт менә шундый булып калачак. Вот, медиа тоже өстәмә акча түләргә теләмәс иде, мөгаен ул кнопка өчен. Алар шундый ялкау кебек тоела миңа. Һәм аларның хезмәт хакы бик әздер дип уйлыйм мин. Алар просто штан туздырып утыралар шикелле. Бәлки мин ялгышамдыр. Начар дизайн дигәндә, начар проектлаштыру дигәндә, без кулга тотып карый торган әйберләр генә түгел. Шул исәптән безнең телефондагы яки компьютердагы ниндидер приложенияларда исәпкә алына. Мәсәлән, мин гел аптырый идем, ни өчен Photoshop программасы шулкадәр катлаулы итеп эшләнгән, как будто махсус. Син бик үҗәт һәм бик киребеткән тырыш булсаң гына, син Photoshopның ул приложениянең ничек эшләвен аңлый алачаксың һәм аны йөгәнли алачаксың. Әгәр син минем шикелле шулай киреп, монда бер нәрсә дә аңламыйм дип чыгып китәсең икән, димәк, ул син слабак, ул синең өчен түгел. Башкача аңлата алмыйм мин. Ул просто алар саклыйлар мәгълүмат базарын тузга язмаган или просто мәгълүмат күплегеннән. Ну, мәгълүмат күплегеннән дип, бар бит бик гадиләре, анда тоже әтрәгәләм ясап чыгарып булай. Photoshop'ta эшләсәләр, бәлки яхшырак әйберләр эшләрләр иде. Һәм менә мин аңладым үземдә, ниндидер приложениялар скачать иткәндә, әгәр дә ул миңа жизненно необходимый түгел икән, ну ниндидер банк приложениесе анда мисал өчен, ул катлаулы икән, мин аны удалить итеп атам. Әз генә катлаулы булса да, мин шу кадәр башны эшләтәсе килми икән. Һәм бу бер яктан яхшы кебек дизайнерларның безнең тормышыбызны җиңеләйтергә тырышулары. Шул ук мәсәлән анда микроволновка, тостер мисалларын китерә ул. Анда никадәр күбрәк әйбер язылган, шул кадәр начаррак дизайн дигән сүз. Инструкция максимально гади булырга тиеш. Син артык әйбер эшләргә тиеш түгел анда, һәм артык әйбер уйларга тиеш түгел. Әмма икенче яктан без шундый, белмим инде, ялкау роботларга әйләнәбез. Мин бер мисал искәчтем. Бу кнопка күбрәк булган сайын дизайн начаррак дигән тезиска инде мондагы утверждение. Мультиварка. Анда берничә режим бар. Күп кеше шулай торды бу. Жарка, варка, анда каша нәрсәләрдә тагын бик күп анда, короче. Мин отоплениены сүндергәч, кыш буе жарка режимында су кайнаттым. Бүлмәсрәк җылысын өчен. Бу пар гаиләне дә инде җылы пар әзрәк җылыта инде бүлмәне. Минем энем кунакка килде дә инде. Мин бу әйтәм, ничек эшлисең бу мультивар? Мин бөтен нәрсәне жаркада әзерлим инде. Ирек беренче тапкыр бутка пешерергә уйлаган. Ничек эшлисез? Мин аны кабыздым. Һәм ул сүнде, һәм бөтен кабынмады ди. Ул эшләтеп җибәрә алмамы? Ул эшләтеп җибәргән, бутка пешерергә салган, и бутка пешергән арада бу сүнгән һәм тамам. Чөнки жарка режимы өчен әзрәк вакыт бирелгәндер инде. Юк, хикмәт шунда икән. Жарка режимында мультиварка ашауны аерым температурага күтәреп җиткерергә тиеш. А варка режимында башка температурага. Һәм жарка режимында ул тырыша бу ашауны кызган ашау температурасына күтәрергә. Теге күтәрелми. Теге шундый тырыша инде, ну кыз инде, теге кызмый. Шуннан икешене и всё. Всё. И она ремонтлыйла потом 1000 сумга. Бу әйбергә бәйле шундый күп нәрсә турында сөйләшергә була. Беренчедән,
біз бір генә кнопканы куллануыбыз турында. Икенчедән, бөтенләй функционал ягыннан бүлмәне җылыту өчен каралмаган әйберне шул максаттан куллануыбыз. Ну, ярар, кайбер кеше бит бөтенләй газны кабызып куя, анысы күпкә куркынычрак. Моның өчен бит инде бар, ну, радиатор сатып алырга була бит инде, менә труба сатып алып куярга була. Сатып алырга кирәк. Аңа акча кирәк. Әйе, аны сойларга кирәк. Лучше мин электричествоны бүтәнчә тотам. Например, син әйткән вариант мультиварка белән күпкә безопаснырак күренә әле газны кабызуга караганда. Но аны жарко режимда эшләргә кирәк түгел. Шул мультиваркага бәйле яңадан искә төште. Бер яктан, менә бу очракта яхшырак булыр иде кеше радиатор алып куйса, чөнки бүлмәне җылыту өчен билгеләнгән әйбер бар. Ул функционал ягыннан бүлмәне җылытуны яхшырак башкара һәм акчаны жәлләмичә шуны алып куйсаң әйбәтрәк булыр иде. Әмма аерым очракларда акча тотканчы ниндидер смекалканы кушып, башка сулар белән эшләсәң яхшырак та кебек. Мәсәлән, тостер мисалында. Син ул ипине табада да кыздырып ала аласың инде, һәм ул артык күп вакытны алмай. Әйләндердең дә битте бит инде. Монда акча гына түгел, мине күбрәк напрягать иткән әйбер ул әйбернең күплеге. Мин җинем сөймәй әйбер күп булганны һәм аерым әйберләр өчен аерым әйберләр алырга кирәк булганы. Мин бер әйберне бик күп төрле кулланып булганны яратам. Һәм анда бит әле ул мисал китерә, шундый кофеварка түгел, станция для завтраков дип атый ул аны. Анда бер кырыенда кахва кайнап утыра, өстә тостер, аста йомырка кыза. Бу башында ук ышаныч уятмый инде. Һәм шуңа капма-каршы итеп китерә, дизайн ягыннан шундый гади, зәвыклы итеп эшләнгән, бер генә кнопкасы булган, нора 3 кнопка инде кабызу, сүндерү һәм тагын нәрсәдер. $85 тора торган. Әйе, кыйбатырак тора. Һәм менә монда безнең ни эшли кабына. Бу күбрәк функционаллы тостер арзанрак тора. Мин акчамны да янына калдырам. Һәм шул ук вакытта мин күбрәк әйбер дә алам, һәм урынны да әзрәк алып тора дип уйларга мөмкин кеше. Ну менә икенче яктан миндә шундый нәрсә уяныр иде. Мин монда бәрәкәтле ашу әзерли алмыйм дигән. Миндә шундый сиземле уяныр иде шикелле. Чөнки ул син. Әгәр дә среднестатистический кешене карасак, мәсәлән, шул кахва сатып алган вакытта бәясен чагыштырсак 0,2, 0,3, 0,4 иң не? Нәрсә мине алдарга телисез? Иң отышлысы 0,4 шикелле бәя ягыннан. Һәм миндә шулай прикидываю, мин уйлыйм инде, ну 0,4 үк ишәсе килми, 0,2 миңа әз. Ну 0,3 белән 0,4 арасында 20 сум гына. Һәм мин алам инде шул 0,4-ны. Яра, хәзер бетте. Хәзер мин аңлырак эшитә башладым. Башта гел шулай ала идем, эши бетерә алмый идем дә, әзрәк кысасы килә башлайды аннары. Бизәсең. Попкорн белән дә шул хәлендә иң ачык мисал. Миндә дә шулай, бүтән очракта. Һәм менә син әйтәсең бит күп әйбер булган яратмыйм дип. Миндә хәзер бетә башлады инде, баштарак кирсенчә мин ярата идем шулай NVIDIA сайтыннан карап утырырга. Нинди интересный әйберләр бар икән, мин әле алмаган. Блендер алдым, мультиварка бар, микроволновка өйдә бар, миксер бар, нинди һаваны дымландыргыч бәлки алып куяргадыр. Бәлки бурычны нидә торган? Мельница дип атала инде ул. Шуны алып куяргадыр. Аны алдык инде әтигә. Бик сөенде ул аңа, бик искиткеч әйбер булып чыкты. Мороженое ясый торган әйбер алып куйды, ул шунда ята, бер кеше кулламый аны, миңа ул бик гениальный әйбер кебек тоелган иде. Әмма без һаман тундырманы кибеттән алуыбызны дәвам итәбез. Ул 6000 га алган әйбер тора шунда. Мин тагын искә төште үземнең дахилыгым. Шулай ук энем алган иде кофемолка. Син тегермән теге, бурыч тегермән дигәч искә төште. Ничек уйлыйсыз? Мин бүтән әйберне шунда ваклыйм инде, просто миңа кирәкми бер нидә тегермән. Ну, солы, аны кирәк ди миңа анда. Нәрсә, кориандр вакларга мисал өчен, корица, ну, любой нәрсә. Ну, син аны бит файдалы итеп кулланасың. Әйе. Ну, в смысле, нәрсәгә миңа мельница? Кофемолка бар име? Әйе, менә ул бурыч ваклый торган әйбердә ул шундый
әзір кипкен қора бұрыш үшін келгеніңде? Кстати, бәлки ол кофемолка кебек эшлидер. Әйе, бәлки анда шиклеук та оклап буладыр әле. Анда бик күп эшләп буладыр. Біз қызыл бұрышны оклап карадык, килеп чыкмады, чөнки ул кибе бетмәгән иде ахырсы. Шуңа күрә без аны блендерда тукладык. Блендерда окладык та без аны, ул шундый хлопья кебек булып калды. Без аны киптердек һәм әтинең дару савытына тутырып куйдык. Идеальный булды просто. Дизайнерское решение. Әйе. Ә баштарак мен шундый ни бар иде? Нәрсәндер эшләр өчен миңа идеаль шартлар тудырга кирәк. Әгәр дә мин рәсем ясарга телим икән, мин аларга тиешмен. Яхшы кагаз, яңа кисточкалар, яңа буяу, яхшы булсын ул. Кыйммәтле булса да мин аңа акча жәлләмәячәкмен дип уйлыйм. Бүтән әйбер идеаль булырга тиеш. Аның өчен савыт алып куярга кирәк әле, су салыр өчен. Әмма мин барбер эшләми идем, мин алып куя идем дә буяп карый идем, һәм ул мине туйдыра иде. Ә хәзер мин сизәм икән миндә импульс барлыгын рәсем ясарга. Кул астына нәрсә килә, шуның белән ясыйсың инде. Икенче яктан аңлатып була синең очракны да, чөнки шундый китап бар иде. Как стать художником дигән шунда Тишков дигән художникның искиткеч китап. Анда ул язган иде, әгәр синдә илһам юк, мәсәлән, рәсем ясарга, сине материаллар илһамландыра ала. Просто карап йөр, шул кисточкаларга сиңа ошый торган күп әйтеп алынды, кагазлар, алар бит шуның хәтле күптер, без просто белмибез аларны. Нәрсәдән генә ясамыйлар аларны. Бер кагаз сине әллә нәрсәгә илһамландыра ала. Әгәр юк икән синең башыңда образлар, алар шул кагазны, шул кисточканың ничек сызуыннан килеп чыга ала. Ну, әгәр дә син инде булай да күнеккән булсаң ясарга, төрле шартларда ясарга күнеккән булып, синең өчен бу илһам булмау ниндидер единичныйрак очрак булса, сирәк була торган әйбер булса, мисал өчен. Ә минем очракта мин бит рәсем ясамый идем, башында. Мин просто уйладым, минем ясыйсы килә. Һәм алып куйдым әйберләр, һәм ясамадым. Һәм бик күп әйбер белән шулай була. Хәзер минем башыма килде, я Худо, мин шу кадәр оңлы тормыш белән яши башлаганмын икән. Мәсәлән, синең белән чагыштырганда мин максимально оңсыз дип уйлыйм үземне. Чөнки син бик әздән дә кадерен белеп, бәрәкәтен булдыра алганча сыгып яши беләсең. Ә мин алай түгел. Әмма 3 ел элек гүзәл белән хәзерге гүзәлне чагыштырсак, мин каядыр барыр алдына, мәсәлән, кем беләндер очрашуга барам ди, мин һәм шулай күзгә карыйм, үземә ямьсез кебек тоелам да, соңгы акчама кием алырга мөмкин иде. Просто шул җиргә барыр өчен. Ул шу кадәр монда инде үзеңнән канәгатьсезлек тә кирип китә инде, тик шул вакытта менә шул доступный булуы. Син теләсә кайсы моментта акчаңны туздыра аласың теләсә нинди әйбергә. Дизайн мәсьәләсе түгел инде. Хәзер үттем. Хәзер миндә андай бер шактый киеме инде. Мин булган киемнәрдән нәрсәдә булса ясап кызыграк. Әйе, алай кызыграк та. Әмма мин аңа килсен өчен, мин үз эшемдә казынырга тиеш булдым әле шактый вакыт. Үзеңне монда тәртипкә китерергә һәм мин ямьсез килештә үземне яратам дигән фикергә килергә тиешсең. Син ямьсез әйбердән мотор әйберсең просто. Ну, ансы да бар. Бу тема бар иде китапта чынлыкта. Әйбер күплеге ягыннан. Без хәзер шушы күп әйбер арасында яшибез һәм базарда бик күп әйбер. Ну, кибетләрдә инде. Һәм без һәр вакыт алабыз һәм как будто бы алмау, мәсәлән, узган елга әйбер белән йөрү, 2 ел элекке телефон белән йөрү уже туза башлаган, аннан соң уже 2 модель чыккан. Уже как бы әйбәт түгел кебек, син ортта калганрак кебек һәм бу дөньяны бик не признаешь шикелле. Ә чынлыкта бу сугыштан соң килеп чыккан нәрсә икән. Сугыштан соң бүтән илләр экономик яктан бик зур кыенлыклар кичерәләр, бүтәнесенең базарлары җимерелә һәм депрессия кичерәләр һәм икътисадны торгызырга кирәк була. Ул вакытта икътисадка бик ярдәм итә кулланучыларның бик күп әйбер сатып алулары. Мәсәлән, товар килеп чыга, товарны сатып алалар, 2нче елга яңа товар килеп чыга, аны тагын сатып алалар монсы урынына.
Һәм ул чынлап та икътисадны торгызырга ярдәм итә. Ләкин моның икенче ягы ачыклана. Син теге товарны сатып алгач, аның узган елгысы кая китә соң? Күпчелек кеше чыгарып ташлый. Чыгарып ташлый. Һәм монда тагын бер мәсьәлә килеп чыга әле. Күпчелек разработкалар дип әйтәйин, төрле бер булырга мөмкин инде ул. Яхшы нияттән уйлап чыгарылган, ниндидер функционал яхшы ният белән өстәлгән. Әмма нәтиҗәдә барбыр нинди дә булса кимчелеге килеп чыга. Мәсәлән, шул ук улана мисал әйтеп китерәм, менә шул бер туган Макдоналдлар кешелек симерү проблемасы белән очрашыр дип уйламыйлар үзләренең шул чизбургерларын, чикенбургерларын җитештерә башлаган вакытта. Алар тиз һәм җиңел ашала торган, артык күп акча тотылмый торган әйбер тәкъдим итәләр һәм яхшы кебек тоела. Әмма хәзер шактый күп илләрдә симерү проблемасы бар. Шул исәптән Twitter һәм Facebookны мисал итеп китерә автор. Аны уйлап табучы кешеләр әлеге платформаларның чын төгәл мәгълүматны тиз таратасы урынга, кирсенчә ялган, фейк мәгълүматны да тарату чыганагына, урынына, платформасына әйләнүен теләмәгәннәр бит инде. Әмма ул шулай килеп чыккан. Һәм бик күп әйбер белән шулай. Һәм менә син әйткән икътисади кризистан чыгу өчен шундай әйбер эшләнелгән һәм ул чынлап та ярдәм иткән. Хәзер инде безнең андай ихтыяҗ юк. Безгә кирәк тә түгел күп әйбер алырга. Без бик әз әйбер белән генә дә рәхәт тормыш кичерә алабыз. Әмма ул инде шулкадәр шулай канга сеңгән безнең шулай табигый дип. Без ул турыда уйламыйбыз да. Һәм маркетологлар шулкадәр хәйләкәр ниндидер яңа әйберләр уйлап табалар. Алар безгә бәхетле тормыш моделен саталар, бәхетле тормыш образын саталар. Менә бу әйберне карагыз, менә бу әйберне сатып алган кеше нинди бәхетле, аңа нинди рәхәт, ул ничек елмая. Һәм без күбрәк менә шул әйберне карыйбыз, ул әйберне сатып алганнан соң аны ничек куллануыбыз, кулланачагыбыз турында түгел. Робот-пылесос, пожалуйста. Ну, робот-пылесос. Вообще кызыктыра. Тоже кызыктыра. Иң күбрәк акча эшләсәм, мин аны алып куяр идем дип уйлыйм. Икенче яктан уйлыйм, монда бит нәрсәгә мин аны алырга телим? Беренчедән, минем үземнең җыштырасым килми. Минем аңа вакыт әрәм итәсем килми. Икенчедән, кызык бит инде синең робот-пылесос җыштырырга кирәк. Питомецны дип. Әйе, ул шундый аерым бер җан иясе. Әмма әгәр дә минем үз алдыма приоритетларны куйсам, һәм беренче урында минем җыштырасы килми дигән әйберне куйсам, мин клининг чакыра алам. Бәлки клининг яхшырак та эшләр иде ул эшне. Клининг кыйбатка чыгыр ул. Син җыштырган саен аларны чакыра башласаң. Ансәйе. Робот-пылесосның ние үз бәясе тизрәк окупиться итер. Кебек клинингка караганда. Һәм анда бит теләсә кем килергә мөмкин синең клинингыңга. Әйберне уйлап чыгып китсә. Бәлки ул җыштырганнан соң бүтән җыштырасы булмас, конечно. Киресенчә ул җыштырганнан соң яңадан җыштырырга туры килергә мөмкин. Бәлки ул шулай сүгенәсе килә инде. Ну, җиңел генә эшләп атса. Мин дә шул сүзне әйтәс килгән инде. Әйтәбез инде, әтек-пәтек кенә эшләп атыр кебек. Вот. Нәрсәгә бәйле әйттем мин моны? Һәм менә монда бер мисал китерә автор. Мин аның исемен оныттым. Изящно. Һәм монда автор бер мисал китерә. Менә шул икътисади кризистан чыгуга бәйле, безнең гел яңа әйбер алырга омтылуыбызга бәйле. Альфред Слоун исемле кеше тарихы. Ул 1923-1937 еллар арасында машиналар җитештерүче General Motors дигән компаниянең җитәкчесе була. Әле җитәкчесе, әллә ниндидер бер подразделениянең җитәкчесе, хәтерләмим инде. Ул анда җитәкчелеккә килгәнче машиналар сату өлкәсендә шундый беренчелекне, лидерлыкны Ford алып тора. Генри Фордның компаниясы. Алар тәкъдим итәләр бары бер генә марка машина. Кара төстә, функционалы бер. Алар аны ничектер әзрәк үзгәртәләр, әмма ул артык үзгәрми инде. Шул кара бер марка машина, бер модель машина. General Motors'ка бик күп төрле машиналар
шилтәре кергән була, Chevrolet да шунда, Pontiac та шунда, Cadillac та шунда. Әмма менә бу Альфред Слоун килгәнчә кадәр алар хәтта үз ичендә бер-берсе белән көндәшлектә булалар. Шуңа күрә бергәләп җыелып, алар Фордка каршы тора алмый торган дәрәҗәдә булалар. Әмма Альфред Слоун килгәч нәрсә эшли? Беренчедән, ул һәрбер машинаны билгеле бер класс кешеләр өчен бүлә. Шулай шартлы рәвештә инде. Мәсәлән, Chevrolet урта катлам өчен булса, артык кыйбатлы булмаган, дизайн ягыннан артык не навороченный, аңлаешлы булса, Pontiac ondan biraz югарырак, ә Cadillac тагын да югары люкс машинасы кебегрәк кабул ителә. Һәм аның төп шундый маркетингка керткән өлеше дип әйтик инде, шундый яңалыгы, ул һәрбер менә шул машинаның ел саен яңа маркасын чыгарып бара. Әмма монда ул функционал ягыннан бигрәк аның тышкы кыяфәтен үзгәртә. Һәм шул рәвешле ул кешеләргә менә без яңарттык, үзгәрттек, һәм сез тагын яңа шәбрәк машина сатып аласыз дигән идея тәкъдим итә инде. Ә шул вакытта Ford әле шул кара бер машинасын сатуын дәвам итә. Һәм шуннан соң башлана инде кешеләр машиналары искергәнчегә кадәр үк, ягъни ул яхшы эшли. Әмма ул моральный искерә, һәм ул запланированное устарение дип атыйлар, берне планлаштырылган искерү дип атыйг инде. Ягъни улай бер әле яхшы эшли, әмма ул инде моральный искергән, чөнки шушы марканың яңа ни чыкты инде, яңа версиясы чыкты. Һәм бу инде искергән. Һәм әгәр дә син яңасын аласың икән, син инде үзеңнең дәрәҗәң үскәнне күрсәтәсең, һәм һаман шул дулкында саклануыңны күрсәтәсең кебек килеп чыга. Һәм алар шулай штамповать итәләр яңа машиналар, функционалга артык игътибар итмичә, күбрәк анда машинадагы утыргычларның нинди тукымадан эшләнүе, төсен үзгәртеп әз генә шундый тышкы кыяфәтенә басым ясап инде күбрәк. Һәм менә шуннан башланган әйбер бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Һәм акчасы булган кеше, үзенең мөмкинлеге булган кеше, теге элек машина гына түгел бит инде монда, телефон да шул исәптән, телефонда, телевизорда машина дигәч миңа искә төште. Һәрбер яңа машина алган саен миңа бик моңсу була иде. Әти яңа машина алган саен. Шуга күп алыштырдыңызмы? Күп түгел инде, но Жигули иде башта мин бик кичкенә вакытта, аннары девятка иде, әллә десятка мы хәтерләмим, девятка иде бу. Аннары Chevrolet иде. Хәзер Renault Duster. Арасында тагын шәдер булды кебек, әмма хәтерләмим. Һәрберсендә шундый омырыты саулашырга машиналар белән. Әмма алар арасында инде теге 1 ел гына түгел иде, 5-6 ел иде менә бу Renault Dusterга 6-7 ел бардыр инде. Ягъни әти аңлап эш иткәндер дип уйлыйм инде мин улай берне. Әмма һәрбер яңасы чынлап та киреп утыргач шундый искиткеч кебек тоела иде. Тегесенең китүенә моңсу инде әлбәттә. Мен син киреп утырасың анда девяткадан соң Chevrolet'га, һәм минем беренче мин самолетта очам бугай. Аны шундый биек иде түшәме минем өчен. Һәм шундый тавышсыз, шаусыз гына бара иде ул. Ни әйтәм? Chevrolet ни? Lachetti. Мен самолетта очам бугай дип уйлыйм. Аннан соң Renault Duster'га күчеп утырдың, син шулай уже биек кәрәк менәсең, һәм дөньяга генә өстенрәк карыйсың. Бер карасан тегесендә дә нәрсә булмагандыр инде аның. Анда да йөрүне дәвам итеп була иде. Мин андай хисләр кичермәдем. Чөнки әтинең шундый кызык ягы бар. Әтинең бар һәрвакыт бер җиңел машинасы, бер газель. Аңа кирәк кыртлыкта эшләр өчен газель, ну и башка эшләрдә эшләр өчен. Ничек бездә это происходит? Газель просто үлеп беткәнче искерә, һәм әти шундый ук газель алып китте. Газель үлеп беткәнче искерә, һәм әти шундый ук газель алып китте. И Нива иде безнең башта, обычный 4x4 Нива, яшел төстә, минем аны җенем сөйми, чөнки анда киреп утырыр өчен, анда юк арткы ишекләр. Да, гениальное дизайнерское решение.
Аның алгысын шулай дойтып торгызып күчерергә. Әми кешеләрдә шундый машина бар, мен аңламыйм. Жалко, что ли, сезгә бер ишек куярга шунда. Мен шунда уялайдым аннан. Ну, можно же нормальный этими кисеп булмыймы анда ишек. Ну, или багажниктан чыгып белмим. Анда бит уңайсыз бит әле ул. Анда утырсаң, торгызырга кирәк кемнедер, алга утырган кешене. Һәм бер заман ул ну, Нива совсем тоже үлде инде, күгәреп бетте, таралып бетте. Һәм моны әти аның урынына алырга булды инде бүтән машина. Һәм ул алды Ларгус. Һәм мин ул вакытта сөймәдем, чөнки Ларгус миңа тагын да котышкычрак кыяфәттә тоелды. Ягъни кыяфәте. Кыяфәте. Очень некрасивый. Но ул ни өчендер Ниваны сатты. Нива белән бөтен җиргә кирип була иде. Күрәсең, теге ишек юклыгы нәрсәгәдер бәрабәр булгандыр инде ул. Чөнки аның белән менә любой җирдә йөреп була Нива белән. Чынлап та. Һәм ул киткәч моңсу булды. Син уялайдым дигәч, минем исемә төште. Безне кай вакыт әти мин мәктәптә укганда, әни мәктәптә эшли, сеңелкәш детсадка йөри. Әти үзенең белорус тракторына утыртып алып төшеп куя безне мәктәпкә. Әни завучиме, шундый җитди кеше бит инде. Тракторда утыра. Әдилә шунда сеңелкәш, һәм мин шунда. Олга еще мондый элмәк шикелле әйбер бар мондый. Шунда Әдиләнең чанасын илеп куя. Подиумнан төшкән шикелле без тракторда төшәбез. Шулай мотор итеп төшәсең әле ул тракторда. Һәм минем өчен шундый горурлык иде, мин мәктәпкә тракторга утырып төшәм. Башкалар машина төшәм, мин тракторда. Һәм шундый үземне бик тракторда йөреп тә караган. Блин, күпме нәрсәне калдырамын бу тормышта. Һәм менә мин кичкенә вакытта гел кызга идем, мине машина йөртергә түгел, трактор йөртергә өйрәнәсе килеп, ул шундый престижный кебек тоела иде миңа. Авыл җирендә һәрхәлдә престижный инде. Чөнки бөтен кешегә кирәк анда. Әйе, әле бер көнне сеңелкәш әйтә, йөреп карадым ди, әти утыртып караган ди моны. Йөртеп караган тракторда. Әдилә әйтә, мин башта тракторда йөрүне машина йөртүгә караганда җиңелрәктер дип уйлаган. Чөнки аның скоросты ул кадәр зур түгел. Ну, громоздкий, аның белән чаба алмыйсың син. Һәм җиңелрәктер дип уйлаган идем. Анда җитди скорость ди. Әти шулай белән әйтеп кенә. Ама козый да ул ни белән, ул дин тәҗрибә белән килгән әйбер. Шүмешләрен алыштырып чыгып китә. Ул шундый миллиметрына кадәр төгәл итеп солам түген кертә пешәнлеккә, һәм ул элдереп кенә йөри ул трактор белән. Һәм мин шундый кызыктыра, менә бу бит профессионализм. Машинада йөрергә өйрәнеп була, син тракторда йөрергә өйрәнеп кара, еще шулай шәп итеп. Һәм минем шундый күп әйбер килде башыма. Син әйткәч, ватылган сайын яңа шул мине алып тора иде димме? Менә бу аларның чынлап та үзләрен шул сатып алучының ихтыяҗларына идеально туры килүе турында сөйли бит инде. Һәм мин менә искә төшермәкче булдым. Менә минем тормышта да шундыйрак әйберләр бар иде кебек. Һәм минем киемнән калай бер искә төшми. Мәсәлән, минем бар иде бер кара джемпер. Мин тапсам аның фотографиясын куярмын. Мин аны алдым Stradivarius'тан. Легендарный кара джемпер. Мин аны алдым Stradivarius'тан. Олганда, ой, миленький мотор дип алдым инде. Бу җиреннән ул кысыбрак тора иде. Монда бераз гына шундый теге купыл кебек. Һәм монда да шулай кабарыбрак тора, монда кысып тора. Шундый булырга тиеш иде инде ул. Бер 2-3 ай кигәннән соң, юганнан соң бу резинкалары бушая башлады моның. Һәм ул инде зыная. Һәм ахыр чиктә ул тезгә җитте. Бу теге кебек унесенные призраками да бар бит әле бер персонаж ошый, зырая. Каплый, гүзәлне каплый. Зыная.
Һәм ни хикмәт, ул зоная барган сайын мине ныграк ярата башладым ул джемперді. Минем аны саласы килмәде. Мин аны универга киеп йөрдем. Мин аны көтәргә киеп чыктым. Мин аны авылда хайван карарга кирәк булса, хайван карарга да киеп чыктым. Минем өчен менә ул шундый признание. Әгәр дә миңа кием бик ошый икән, мин аны салмаска мөмкин. Мин көн сайын юам, көн сайын кием. Төсе уңып, топлар барлыкка килеп, узынайып, рәвешсезгә әйләнеп биткәнчегә кадәр. Һәм әни миңа гел оптырый инде. Әйбәткә дигән кием булырга тиеш, һәм нашарга дигән кием булырга тиеш. Ә минем алар бергә. Әгәр дә миңа кием рәхәт һәм матур икән, мин аның белән запросто сыер саварга чыгып китәм. Вот әниләрдә шундый ни, аларда әйбәткә дигән кием, һәм нашарга дигән кием. Ә бездә чиста кием, пычрак кием. Һәм әти-әниләрдә генә түгел ул, без Октанышка. Юк, шул берүгә әйберләр әле, кстати. Әйбәт кием һәм пычрак кием. Просто син киясең чистасын. Без кызлар белән Октанышка баргач, Фирүзә әйттеме, Рәмзия әйттеме, син бу кием белән йоклыйсыңмы әллә дип. Кемдер әйтте инде, мин көндез йөргән кием белән йокларга ятырга җыенам. Күлмәк иде бугай ул ниндидер. Һәм башта мин аңламадым, аннан соң я барып җитте. Как бы обычный нормальный кешеләр бит йоклаганда икенче кием кияләр. Ә минем өчен ул минем тәнемә кушылган шикелле. Минем аны саласы килми, мин үземне бик комфортно хис итәм. Ә мин теге кешеләр арасында, мин йоклый алмыйм шул кием белән. Ну, ягъни, әгәр чиста булса, мин аны өйдә кия алам. Ну, гадәттә мин бөтенләй киемсез диярлек йоклыйм инде. Просто кешеләр барында кием киям. Минем ниндидер йокы өчен дигән киемем юк. Вот, йокы өчен дигән киемем юк, һәм әйбәткә дигән киемем юк. Просто миндә бар шундый күлмәкләр, показушный ниндидер бик кирәк булганга гына киергә дигән әйбер. Мәсәлән, мин туйга чакырдылар ди. Мин бит инде барбыр менә булай әлегә үземә не могу позволить менә булай туйга бара. Бәлки кашында булса, мин рөхсәт итәрмен үземә шулай йөрергә. Һәм бар ниндидер алып куйган киемнәр кайчангыдыр инде. Мин аларны көндәлектә мәңге киемим. Или кемдер биргән. Яки мин Әдиләнең гардеробыннан җыям үземә кием. Менә соңгы тапкыр туйга барганда мин синең шалбарыңны кидем, синең әниеңнең шалбарын. Һәм сеңелкәшнең Мин дизайнер иткән. Сеңелкәшнең топигын кидем. Һәм шулай үземә образ җыйдым. Әни яңа күлмәк ал дигән, мин үземә шаклай бер тапмадым. Чөнки мин аны алганда ук инде карыйм, мин моны көндәлеккә киеп йөри аламмы бу әйберне? Мин моның белән шул көтәргә чыгып китә аламмы? Юк, димәк мин аны алмыйм. Әгәр дә минем акчам бик күп булса, мин менә байтып кенә йөрим шикелле, мин бик күп кием алыр идем кебек. Менә кая куйырым? Бирерим берәрсенә, яки сирәк кенә булса да киерим дә бер көн. Минем шундый гадәтем бар. Мин алам берәр кием, ул бик уңайсыз, но матур инде. Бик сирәк кенә алам мин анда әйберне. Һәм мин шулай аерым көн була, минем менә аны киясем килә. Тик шул вакытта мин бөтен рискларны алдан ук чамалап куям. Һәм үзем белән шоперга уңайлы киемне киеп чыгып китәм. Һәм ярты көннән соң алыштырам мин барбыр, йөрим дә. Я ул юбканы ваттырып атлаган сайын күтәрелә торган була карандаш юбка. Я кыса ул мине шунда. Мин үземнең менә шул уңайлы штанны кием, мин моны җәй буе салмадым инде. Һәм шулай йөрим. Блин, мин һаман әйберләр килә башыма. Мин сине сөйәргә бирим шикелле сиңа. Юсин чире? Сер кызып киттең син. Признательность мәсьәләсенә бәйле. Гирос кафесі. Гирос Казанда грек аш суларын тәкъдим итә торган кафе. Ул шундый артык кыйбатлы да түгел, аны ашхана дип тә әйтеп булмый, бәяләр ягыннан инде. Һәм алар Казанда ялгышмасам 4 бар. Алар берсеннән кала, башкаларында ремонт инде күптән булганы юк. Әмма ул начар ремонт дип әйтеп булмый. Ну, гади генә ни. Бер нәрсәгә артык күз төшми анда, бер нәрсәне не бесит ул кадәр. Син интерьерга артык игътибар да итмисең. Анда плейлистларында гел бер җырлар уйный аларның. Инде, ну, хәзер вот соңгы 5 елда алыштырдылар. Аңарчы меню атлап бетергән мин андагы җырларны. Анда менюда гел бер әйберләр. Соңгы елда кикаки дигән кекслар өстәделәр инде греческий. Кикаки. Калган әйберләр төп ашамлыклар шул ук анда бар. Гирос 3 төрле сыер, тауык, дуңгыз итеннән һәм сувлаки 3 төрле сыер, сарык, дуңгыз итеннән. Тауык, ул шундый сарык түгел. Аларның инстаграмнары юк, аларның ВКонтакте битләре юк, аларның бер нәрсәләре юк.
телефон номерларын тауып була инде. Битте. Әмма аларга гел кеше күп йөри. Һәм минем дә аларга гел барасым килә. Һәм хәтта мин карап бара торган бер блогер, фудблогер Карина исемле. Шулай ук берсендә шулай шул турыда язып киткән иде. Менә бер нәрсәләре юк инде аларның. Теге алар тырышмыйлар үзләренә клиентлар нитергә, күбрәк җыера. Әмма минем һаман барасы килә, чөнки миңа аның тәме ошый. Һәм пофиг кай вакыт 40 минут көтәргә кирәк булуы бер ашауны. Минем анда барасы. Вакыйга анда бару. Юк, мен анда көн сайын бара алам. Чөнки ул шундый, менә мин үзем өчен аңладым, грек ашаулары минем өчен идеаль туры килә. Алар артык тузлы түгел. Аларда артык кыздырган әйберләр алай күп түгел. Ул шундый җиңел, сбалансированный, анда яшелчәләр дә бар, анда комыр да бар, ит дә бар. Идеально, һәм соус идеально. Мин аны нәрсәгә шулай аерып әйтәм? Просто мин кайсы бер ешрак, каядыр барыр алдыннан мин ул урынның инстаграмын эзлим. Һәм әгәр дә ул моңарчы мин бармаган урын икән, һәм аның инстаграм бите юк икән, яки алар аны алып бармыйлар икән, мин анда бармаячакмын, скорее всего. Чөнки мин аңламыйм кая барганымны. Ә монда ничектер шулай килеп чыкты, мин башта әле инстаграм барлыкка килгәнче үк, үземнең инстаграмда теркәлгәнче кадәр үк шулай барып калдым да, анда миңа ошап калды да. Хәзер инде миңа барыбер аларның инстаграм бармы, юкмы? Ә башка урыннарны мин шулай гел карыйм, менюларын карыйм, фотографияларын карыйм, бөтенләйгә карыйм барганчы. Бу китапта язылган пиратлар турында. Пиратларның флагларында не бит инде? Сөякләр, череп һәм сөякләр. Һәм бу килгән караптагы кешеләрне, аларның каршыларына килгән. Каршыларына килгән кешеләрне алдан куркытып куярга тиеш инде. Нема әзер булыгыз? Сез үләчәксез хәзер дип. Ну, по крайней мере, шәре каласыз инде, штансыз каласыз дип. Ну, сез уже киләсез. Сез бит күрәсез уже флагны. Ну, лучше борылыгыз дигәндән әйтәм. Әмма алар бу флаг моны дизайнер моны уйлап чыгаруга ук эшли башламаган бит. Монда иң элек репутация тудырга кирәк булган үзеңә. Ягъни син пират икән, син үзеңә нәрсәдер уйлап чыгардың икән, шундый шулай син үтерергә тиеш күпмедер кешене. Ну, һәм урларга тиеш идең, аларны таларга тиеш идең. Шуннан соң гына син шушындай җан өшеткеч һәм куркыныч һөнәриясенә әверелдең. Ягъни башта репутация, аннары бренд барлыкка килә. Башта бренд, аннары, ну, икесе бергә инде ничектер бер-берсен тудыралар. Бу гирос тоже шулай ул. Бәлки просто мен шундый аптырата кой вакыт мин уйлап куям, ну берәр нинди яңа әйбер стегзин мине угызга. Менә ул грек ашсулары белән ниндидер кызыклы әйбер уйлап чыгарып булар өчен бер нәрсә эшләп куям. Тоже бүтән кафеның эше. Кстати, башка кафелар да бар бит. Мәсәлән, ниндидер изыскалар теләгән кешеләр өчен Мама Фета дигән грек, шулай ук грек ашсулары анда. Әмма минем өчен ул кыйбат. Шуңа күрә мин анда бармыйм. Әмма менюларында шактый кызыклы әйберләр күренә анда. Вот. Бар шулай ук ниндидер шаурма сата торган җирләрдә гирос ясыйлар. Тагы да арзанракка кирәк булса. Менә бу шундый алтын урталык кебек минем өчен. Һәм әйдә ошау турында тагын әзгенә сөйләшәбез. Меню турында. Минем иң беренче әйтәсе килгән иде, автор игътибар итә шундый кыйбатлы кафеларда официантларның тәнкыйтьли инде ул. Менә официантлар киләләр, һәм алар язмыйча истә калдырырга тиешләр синең заказны. Һәм монда килгән кунак аннары борчылып утыра инде. Улар дөрес истә калдырган микән, миңа дөрес ашау алып килерләр микән дип ашау алып килгәнчә. Һәм бу дизайн ягыннан полный лажа дип саный инде. Бу автор шушы күренешне. Просто видимость, что без шундый серьезный, шундый высококлассный урын. Бездә официантлар яхшы обслуживать итү өстенә, алар шундый вот хәтерләр яхшы нәрсә дип язалана. Әллә нинди акробатика дип язалана. Акробатика. Ментальная акробатика дип аталган. Бүтән әйберне бик яхшы хәтердә калдыралар, аларга бер нәрсәне дә язырга кирәк инде. Менюга бәйле.
автор шулай ганда яза, кайсы бер шундый кыйммәтле урыннар, шундый люксовый урыннар дип әйтегенде, рестораннар менюда тәкъдим ителгән ризыкның фотографиясы булуны мавитон дип кабул итәләр. Син кыйммәтсезләндерәсең, кыйммәтен төшерәсең үзеңнең урыныңның. Шуңа күрә анда бер нинди рәсем булырга тиеш түгел. Әмма аның артыннан ниндидер разочарование да килергә мөмкин. Чөнки кеше белми нәрсә нинди рәвештә киләчәген. Әлбәттә, анда граммовканы язып куялар инде, язмаска да мөмкиннәр. Һәм сиңа анда шундый кичкенә генә, непонятный, зато бик матур әйбер китергә мөмкиннәр. Һәм кеше мин бит бу әйберне көтмәгән идем. Мин моны мондыйдыр дип уйламаган идем дигән сорау калырга мөмкин. Тик шул ук вакытта минемдә бераз күңелемне төшерер иде, әгәр анда фотография булса. Әйе, мен дә шуны уйлыйм. Алар искусно күренәләр фотографиялар. Бик катлаулы, аны зәвыклы итеп эшләргә. Ну, икенче яктан чынлап та миңа бик авыр, мәсәлән, ризык сайларга фотосыз. Исеменнән генәме? Әйе, миңа бик авыр. Һәм нәрсә бар икәнен белеп анда. Күп очракта мин чынлап та күңелем кайта. Мәсәлән, мин заказывать итәм тост, ал кайнар түгел салкын булып чыга. Ни өчендер аны закуска дип язмаганнар, тост дип язганнар. Дөрес урынга билгеләмәгәннәр инде менюда. Ну, әйе. Просто основной ашау дип. Веганский ашаулар гомумән меню бик сәер оформляться итә. Веганский ашаулар анда мәсәлән веган дәй күз алдына килде минем. Анда менюлар нинди икәнен хәтерләмим. Ну, видимо, алар бүлә алмыйлар, кайсы ашау монда теге основной ашау, кайсы ашауны просто закуска буларак, кайсы ашауны десерт буларак кулланып була. Веганнарга җайсызрак тора әле күрәсең. Ну, әйе, анда бит әз әйбер чагыштырмача, ну теге әз ингредиент белән эш итәләр алар. Шактый кими һәм шу брук әйберләр белән просто әз генә үзгәртелгән һәм шуннан та катлаулы кайтып куясың инде уйлыйм. Хәзер миңа исемә төште. Мәсәлән, смородина. Без Марат белән гел бәхәскә керәбез шул смородинаның менюсы аркасында. Марат ул урынны яратмый. Ну, яратмый аны беренчедән үзенә ошый торган ашау булмаганлыктан, ягъни аны кызыктырмый шундый. Анда бит бүтән ризык күбесе инде брук ингредиентлардан. Анда балык, анда йомырка, анда авокадо, анда рукола, анда черри. Һәм тегендә ипи үзләре пешергән. Әйе, тост. Әзрәк кенә шуны бутыйлар һәм шул брук әйберләр инде. Һәм анда ризыкның исеме юк, менә гадәттә бит ничек, ниндидер бер исемләп табалар, салат Цезарь. Һәм астына языла нәрсәләр керә ул Цезарьга. Ә монда бүтән ингредиентлар кергән исемлек ул ризыкның исеме инде. Һәм син заказывать иткән вакытта моны полностью әйтеп бетерим микән? Әллә башың гына әйтсәм дә җитер микән дип уйлыйсың. Син бисә ике сүзен һәм калганын официант әйтә, шуның беләнме? Әйе. Миңа әйе бу. Яшә карый да. Ярар. Мәсәлән, теплый авокадо тост с песто, сырами чеддер и фетакса на цельнозерновом хлебе. Кузовны китерегез моны менюдан укыганда шулай. Бу Марат әйткәнчә мин моңа игътибар итми идем. Миңа бик нормаль кебек тоела иде ул. Чөнки бүтән әйбер язылган бит инде монда. Сиңа кирәкле бүтән мәгълүмат бар. Драники из цукини с 2 яйцами пашот, слабосоленым лососем и соусом голландец. Мин кичкә әйтеп бетерәм. Нежный омлет с сыром чеддер, моцареллой и рикоттой. Подаем с томатами и зеленью. Нәрсәдә иде Маратның дәгъвасы? Алар приукрашивают, янәсе. Мәсәлән, нежный скрэмбл. Нәрсәгә нигезләнә аның нежный булуы? Алар аны сөт урынына сливки белән ясыйлармы? Әллә сыр өстиләрме алар анда йомшаклык бирер өчен? Менә нәрсә аңлата ул? Менә хәзер миндә сорау барлыкка килде. Миңа калса ул просто тонны барлыкка китерә, аудитория белән эшләү. Ну, ягъни ул синең монда ризык кулланучылар гына түгел, ул синең продуктны кабул итүчеләр, синең концепцияны кабул итүчеләр һәм син бу очракта меню синең алар белән шушы кешеләр белән аралашу чарасы да. Һәм бу синең телең. Син бераз менә шулай итеп сөйләшәсең. Ул игътибар итә башласаң шундый кызык һәм
біз шулай қой вакыт уйлап чыгарып отырабыз ниндидир ризыкларга исемнәр, шундый гадәти ризыкларга исемнәр анда. Бүтүн нигә продуктның алдына өстәргә кирәк ниндидир шундый берәр сыйфат, сочный, нежный, из фермерского молока. Ул нирәк булып күренсен өчен шундый. Эко, кыйммәтлерәк, зауклырак. Нәрсәләр истейдек әле без. Выращенный на просторах. Да-да-да-да-да, даже бесконечно узун исем ясарга була берәр ризыкка. Аннары миңа бик ошый меню ризыкка исем сайлау ягыннан. Ширәм ресторан, юк, Ширәм ресторанныкы түгел. Ниндидер бер түбәтәй челтәренә карый торган бер кафе. Исемен хәтерләмим. Менә да менюны чыгарыбыз. Анда шундый болын дигән, киләү дигән. Ул нидә түгелме? Кабан башындары. Мин хәтерләмим инде. Татар әллә нәрсә дип атала ул урын. Мин анда кергәнем юк, просто менюларын актарып утырдым, һәм ул миңа бик ошаган. Меню тоже дизайн булып чыга бит инде. Әйе, вот шунда. Вообще бүтән нәрсә дизайн. Кемнедер ул бесит менә. Чөнки ул аның урыны түгел. Ул анда бара, чөнки мин анда барам. Аның урыны ниндидер предельно гади. Төп түгел әйтеп, ашхана кебегрәк урын. Аңа анда тынычрак, үзен комфортно хис итә. Әтегендә ул үзен не вписывается шикелле. Гомумән анда чынлап да бер килгән кеше йөридер инде. Чөнки анда чынлап да ризык бер продуктлардан әзерләнә. Һәм син алдан ук әзер булып, что-то минем бүген тузлы кызыл балык исем килә, смородина кирип чыгара кирәк. Стаканчик тора серфтан. Серфтан. Бик матур стаканчик. Что-то минем пуэрториканский раф сейчас. Пуэрториканский. Мин аны менюда таба алмадым, соңгы кергәндә эзләдем. Мин шул пуэрториканский ишүне дәвам итәм бит инде. Хәзер менә уйлыйм, баристаларның, официантларның элемтәсе дә бит инде. Үзләренең тотышы. Бер өлеше бит инде концепциясе. Точно. Һәм менә мин аны үземдә күптән аңладым инде. Кайчан мин серфка барам, һәм кайчан мин Скуратовка барам. Әлбәттә төп әйбер мин конкретно ниндидер ишемлек ишәсе килгән вакытта. Соңгы көннәрдә минем конкретно шушы пуэрториканский рафка яраклаштырып җитештерелгән. Кыскасы аңлатам. Миләүшә миңа тәкъдим итте шул пуэрториканский рафны эчеп карарга. Ул сливки белән ясала. Сливки, анда миндальный сироп һәм корица салалар. Син бу турыда белмидем. Әйе, мин ул турыда белмидем. Бәясе ягыннан кыйммәтрәк инде. Гадәти латтыга караганда, мәсәлән, чөнки анда бит инде шактый күләр бар, һәм ул фирменный напиток булып санала. Һәм мин анда бардым, мин бит сливки эчмим, мин сыер сөте эчмим, мин хәзер альтернатив сөттә эчәм. Мин алып карадым, моны альтернатив сөттә бу 370 сумга чыкты, мин офигела. Һәм Московский бәяләр. Икенчесендә кергәч, шулай ук яңадан шуны алып маташайны, минем баш эшләмәгәндә ул вакытта. Миңа бариста әйтә: "Әйдә мин сиңа латте ясап бирәм. Менә син сулы сөтендә эчәргә яратасыңмы? Сулы сөтендә миндаль сиробы һәм корица салып ясап бирәм, ул шулык була, бәясе арзанрак була аның." Дим, әйдә. Хәзер мин кергән саен шулай сорыйм: "Здравствуйте, мне, пожалуйста, средний капучино на овсяном молоке с миндальным сиропом и корицей. Корицу сразу в молоко, миндальный сироп чуть поменьше положено." Моны, короче, алдагы заставкага куйра кирәк. Кайбер баристалар шундый аңлап карыйлар. Кайсы бирләре көләләр. Язмам. Кайсы бирләре көләләр минем ул заказыннан. Давай син үзең ясал, пожалуйста. Миндә хәзер кыюлык барлыкка килде инде. Мин сорадым, нәрсә кызык ди. Көлеп куйды да. Это заказ смешной ди. Просто аларда ул бераз снобизмдыр дип аңлыйм инде. Алар бит продвигают ничектер шундай яхшы кахваханаларда, Скуратов, серф, ботаникаларда кара чиста кахва эчәргә өйрәтергә телиләр алар. Әмма серф бераз прогибается һәм сироплар тота. Скуратов тоже әз генә прогибается һәм сироплар тота, әмма үзләре ясаганны. Ботаника шиш сезгә ди, шикәр дә куймыйм, сироп та куймыйм, бер нәрсә куймыйм, үзе бар шуны эчегез ди.
Хам Зато фильтр анда с нотками что-то там ягод каких-то. Хам міне Скуратовқа мен ешірақ барам, нешеге айтайын, тыныштылық керек болғанда, ортық сөйлешесі келмегенде, хам біраз ғана кейрін керек сеткенде өзімді. Чүнки мен білем, ондағы баристалар, меңа бірінші кітап осы мен самай шақлар, алар гіл бір түрлі қадеттейінді, біраз искермелер бола, стабильно бір түрлі сөйлешелер алар сенің білем. Есенбісіз, сау болығыз, юмшақ тұталар өзлерін. Серфта анда достың біле сөйлешкен шекілі сөйлешелер. Привет, как дела? Что будешь? Капуч? Хам сен анда ношар кайфте болғанда өзіңні емсіз, түбән етіп тойғанда барасын келмей, har халде менің. Хам достар кебек тұталар, шул есептен алар үзләренең нинди хәлдә икәнен яшермиләр. Ну, ягъни, әгәр аларга рәхәт түгел икән, алар аны берничектә яшермиләр. Хам шулык менә шулык бер пуартараканский рафалан бит мин һаман име. Түгел минем рецептура аңлатылган име. Төрлечә була ул. Выверенный кадами. Баристасына карап төрлечә була ул. Кайсы бер көнне бик тәмле булмый ул. Скуратовта анда менә еллар буе барасың, анда гел бер төрле. Бер нәрсә үзгәрми. Кай вакыт ул ялыктыра да хәтта. Үзрәк син кайфың төшми, что ли, бер качанда. Үзгә напартачинде менә бу ишемлек белән. Әмма алар үзләренә не могут позволить андый роскошны, һәм алар ялгышына бер нәрсә хоталанып китсә, алар сиңа купон на бесплатный напиток берәчәк, конечно. Мин бушка килмәгән инде нәрсә. Бу реально ниндидер эмоциональное оформление шикелле. Чынлап ул бик зур нәрсә. Һәм чынлап та син бар алдыннан уйлыйсың. Так, мин бүген халәтем нинди? Мин кая барасым килә? Минем белән ничек сөйләшүләрен телим. Умим урынына карап, мәсәлән, кахуага бәйле, минем гадәттә я Скуратов, я Серф, ара-тирә ботаника булып алганда, һәм нефть. Һәм инде аңлатканча, кайф яхшы булса, үземне иркен хис итсәм Серфка, беренче чиратта ишемлегендә әйттем. Үземне киеренкерәк тотсам, үземә йомшаклык теләсәм, хөрмәт теләсәм, исәнмесез дип сөйләшә торган Скуратовка барам. Менә территориаль яктан, анда бит әле өстә Google урамы ягында ботаника белән Капс бар, Капс community. Ботаникада, ошау теләгән чиракта инде мин. Мин шулай уйлыйм. Ботаникада алар шундый иркен тоталар үзләрен, һәм алар минем бераз күңелемне, кайфымны кырырга мөмкиннәр. Бераз грубырак сөйләшеп, миңа ул грубы кебек тоела инде, һәр хәлдә. Алар шулай дустым белән сөйләшкән шикелле сөйләшәләр. Бик җиңел. Алар шулай йөриләр зал буйлап анда. Үзләренә шулай музыканы куялар. Капста гел бер үк җырлар гадәттә. Анда официантлар, нәкъ официантлар, бәя ягыннан артык зур аерма юк анда. Икесендә тәмле әйберләр табып була, әмма тегендә җитдирәк. Үзләренә артыкны не позволяют. Шуңа күрә мин, әгәр дә үземне киеренке тоям икән, мин Капска барачакмын, скорее всего. Ботаникада мин үземне шулай шәрәк кебегрәк хис итәчәкмен, миңа уңайсыз булачак. Бу ошау турында әллә никадәр сөйләшеп була. Безгә ошауга бәйле дип бер китап табырга кирәк. И шунда просто рәхәтләнеп сөйләшергә. Һәм мин әле безнең ашарга пешерү бездә күпмедер дизайнерлыгыбызны күрсәтү дип әйттек бит инде. Син бит һаман нәрсәләрдер уйлап чыгарасың, ниндидер непонятно, интересно әйберләр. Миндә мәсәлән андый сәләт юк. Мин гадәттә, авылдагы әтиәне өчен минем фитакс сыры, авокадо, черри һәм рукколаны туглап салат ясавым уже прям вау, әллә нәрсәләр уйлап табасың син гүзәл. Синең ниләрен белән чагыштырганда ул вроде извращение кебек, но шул вакытта нидер гениальный әйберләр. Мин уйлыйм, что син, возможно, шеф-повар була алыр идең, нидер веганский ресторанда андый булса инде әлбәттә. Синең фотографияларың юкмы пешергән ашауларыңны? Сиңа төшергән теге, алар аппетитный дип уйламыйм. Кичә просто минем хәзер куясы килдиме фотография итендә ингредиентлар. Давай. Кичә Йолдыз әйтә, нидә концертта очраштык та инде. Груша бирде инде бу миңа. Бездә бакчада үскән груша ди. Пешереп караган идем, синең рецепт буенча токмач груша белән. Тәмле. Нәрсә әйтә мин кой? Что мин груша белән токмач пешердем?
туган күндә мин пешердем ризотто урынына токмаш. Потому что ирегден токмаш калган иде да. Һәм аңа куштым итальянские травы, чеснок, приправы һәм оливковое масло. Һәм, по-моему, сыр иде да домашний. Мин алып килгән идем ул сырны. Тофу иде ул. Тофу иде ул, Һәм груша. Ну, шундый тәмле иде. Юк, просто шулай, ул әйткәндә шул яңгыры груша белән токмаш. Ул бик тәмле иде, белмим. Бәлки ул компанияга да бәйледер. Мәсәлән, мин өйдә үзем генә калгач, шулай берне пешерсәм, мин ашыйсы килмәс дип уйлыйм. Мин пешермәс тә идем. Ә монда шундый кешеләр җыелды, и шундый уртак аура располагает грушалы спагетти ашарга. Токмаш инде. Да, есть такое извращение. Автор шулай ук. Просто күчәбез инде шул нигә. Автор шулай ук әлеге китапта шәһәрләрнең планировкасында аерып карый. Һәм ул элегрәк төзелгән шәһәрләр күбесе инде махсус планлаштырылмаган алдан. Табигый рәвештә үзеннән кернәп төзелеп килгән. Һәм менә шундый төзелгән шәһәрләр кеше өчен максимально уңайлы дип әйтә. Чөнки алар үзеннән үзе табигый иткән ва кискен борылышлар яраклашкан ул рельефларга, ул ниндидер табигать күренешләренә, елгаларга мәсәлән, шуның тирәсенә урнашкан диялар. Ә махсус планировка белән эшләнгән шәһәрләрнең күбесендә шундый проблема бар. Алар уңайсыз, анда адашуы җиңел. Анда артык кискен ниләр, перекресткалар, өстән караганда ул бик тәртипле ясалган кебек күренә, әмма кешегә анда адашуы бик җиңел. Бер үк төрле урамнар күп. Берсен кабатлыйлар. Миңа Казанга килгәч тә ничек шулай коточкыч җойсыз булган иде беренчесендә, чөнки анда, мәсәлән, Островский урамы, Профсоюзный урамы, Бауман урамалар бөтенесе шулай баралар. Һәм мин бит аларның исемнәрен белмим, һәм иң беренче килгәндә вообще непонятно кулай барга. Как будто мин дөрес барам шикелле, как будто дөрес бармый, как будто монда бүтән бина булырга тиеш иде. Шуның кебек. Мин адашып йөрдем инде бик күп. Мен хәзер хәтерләмим. Ну, икенче яктан минем искә төште Дербент. Анда бар шундый шәһәрнең иске өлеше, иң борынгы өлеше инде. Ул атала то ли Махалый дип, ну, урамнар инде андагы. Мәхәлләдән алынган инде ул сүз. Һәм анда шундый тупиклар бар. Аңлавымча, мин белмим, булганым юк, Истанбулда шулай диләр. Тор ниләрме күп. Юк, Истанбулда түгел, Бакуда, по-моему. Ну, менә син бер җирдән чыга алмыйсың, менә барасың, и тупикка эләгәсең, икенчесенә яңадан кире кайтып. Ну, короче, эләсә, анда бик тор чынлап та. Син белергә кирәк юлларны. Ну, бу табигый рәвештә барлыгы килгән шәһәргә килгәндә инде. Ну, кыскасы, икесендә дә минуслар бар инде. Менә шулай параллель урамнар булуы тагын бер кыенлык китерелә анда. Мәсәлән, анда бик күп светофорлар кирәк, һәм аларны карап тоту өчен тагын чыгымнар кирәк. Һәм, мәсәлән, җәяүлеләргә дә, транспорт йөртүчеләргә дә күбрәк вакыт светофорда торырга кирәк. Минем гелха искә төшә, светофорлар дигәч Гүзәл Әхмәтгәрәйнең сторизлары, ул Чаллыдан Казанга килгәннән соң, Кабанның җәй компаниясын җитәкләр өчен, ул күп тапкыр кертте инде. Чаллыдан соң Казандагы светофорларның кызыл януы бесконечность кебек тоела дип. Озак басып торырга кирәк, вакыт әрәм иткән шикелле дип. Миңа да Казанда бик әкрен яна шикелле, озак яна шикелле. Һәм менә хәзер светофорларга бәйле плацебо там ниләре, кнопкалары турында да автор әйтеп китә, төймәләре. Кеше бөтен әйберне контрольдә тоту хисе кирәк кешегә. Үзен тыныч хис итер өчен бөтен әйбер аның кул астында дип уйлау. Һәм шуңа күрә кайсы бер светофорларда, кайсы берләре билгеле бер вакыт саен янып тора. Җәяүлеләр өчен инде яшел ут. Кайберләрендә син үзең кнопкага басырга тиеш, басасың һәм яңаның көтәсең. Һәм автор әйтүенчә, андый төймәләрнең бик күбесе плацебо, ягъни
ул шынлыкта үз функционалын башкармый, ул просто рәвеш өчен генә куелган. Ну кайчанда булса яна инде ул яшел ут, әлбәттә, үз вакыты җиткәч, син басканга карап кына түгел, әмма син баскач үзеңне бу ситуацияны контрольдә тотам дип уйлыйсың. Һәм шул ук бер мисал өчен ниндидер банкка шалтыратасың, сиңа анда музыка куялар, Акбарста шулай ул. Музыка куялар да, әзрәк уйный музыка бер кругны уйнап бетерә һәм әйтә: оператор ответит вам через 15 минут. Яңадан уйный башлый. Һәм менә андый очракта конкрет сон әйткәч, син үзеңне тынычрак хис итәсең. Бу бит киресе булып чыга шуның. Тегесендә син белмисең. Да. Әмма монда да бер загвоздка бар. Кешегә яхшырак булсын өчен алар заведомо зуррак сон куялар. Шынлыкта ул 5 минуттан җавап биргән мөмкин, алар 15 дип куялар. Һәм син шулай тизрәк кимегән саен, тиз булды бит әле бу дип уйлыйсың. Убердә шулай. Такси көткәндә. Сиңа күп вакыт бар дип уйлыйсың. Һәм син җыенып төшәм дисең, анда ул инде килеп җиткән була. Ну, әллә ни нитмиләр инде. Алар артык ашкыналар инде. Да. Бу тема просто әллә никадәр әйберне үз эченә ала. Бүтән әйберне. Хәтта шундый тупой кичемдә килде минем башыма подкаст турында уйлаганда. Дизайн безнең бүтән тормышыбызны урап ала дип әйтеп була. Бүтән әйбер дизайн дип әйтеп була. Шулай әйтәләр бит әле. Бүтән әйбер ул шигърият. Синең ничек сөйләшүең дә шигърият. Синең бүтән кыскасы бик күп әйбер турында шулай әйтеп була. Ул безнең. Ну, монда ул чынлап та акланган шикелле, чөнки беренчедән кеше ул бик иҗади җанвар. Минем уйлавымча, кеше генә түгелдер, әмма без үзебезнең психологизм һәм башка оң сәләтләре аркасында күпкә иҗадыйрак башка хайваннарга караганда, һәм тагын кеше ул гармонияга омтыла. Ягъни вот табигать бар. Табигать ул бер яктан һәрвакыт тәртиптә, нидер тәртибе бар аның. Икенче яктан ул хаоста да. Ну, аны ул хаоста тәртипләштерелгән. Ә без аны идеальный тәртипкә китерергә омтылабыз. Шундый фикер бар, кеше бу дөньяга килгән, дөньяны тәртипкә салу өчен, тәртип барлыкка китерү өчен дөньяда дигән. Һәм без бүтән нәрсәне оформляем, чынлап та. Безнең тирәдәге бүтән нәрсәне без аны иң беренче кешеләрдән башлап ук алар, оказывается, иң беренче чүкечне ясаган кеше аның функциясе өчен генә ясамаган. Ягъни чүкеч, иң беренче чүкечләр, ну, табылганнар арасыннан инде. Алар мотор булсын өчен дә эшләнгән булганнар. Ягъни менә ул ясап куйган нәрсәдер. Аның белән уже эшләп була. Функционал ягыннан аңлатып булмый торган детальләр булган. Эшкәртелгәнлек, күбрәк эшкәртелгәнлек ничектер. Артык эш башкарылган ул чүкечне ясаган вакытта. Менә бу бит инде бик күп нәрсәне сөйли үзең турында. Моторлыкка омтылу. Гармония. Комлик. Әзгенә феминизм турында сөйләшеп булсак була. Дизайн мәсьәлесенә килгәндә ул шулай ук мөһим. Автор тигезлек һәм баланс мәсьәләләрен китерә. Ягъни феминистлар бит тигезлек өчен көрәшәләр. Рак белән хатын-кызның тигез булуы күп өлкәләрдә. Әмма тигезлек әмма баланс тигезлеккә караганда яхшырак. Баланс дигәндә нәрсә күз алдына китерә автор? Мәсәлән, хатын-кызларның да, ир-атларның да бәдрәфләре территориаль яктан, мәйдан ягыннан бер тигез гадәттә. Зурлык ягыннан. Әмма бу тигезлек турында. Әмма баланс булса, хатын-кызлар өчен бераз күбрәк урын бирелгән булыр иде, ди автор. Чөнки беренчедән гадәттә балалар хатын-кызлар белән керә, улы өлкән яшьтәге
кешеләр, авыру кешеләр хатын-кызлар белән бергә керә, алар карый, хатын-кызлар карый андый кешеләрне. Аларга күбрәк вакыт кирәк, кием чөнки катлаулырак салырга. Аларның хатын-кызларның күрем вакыты була, ул шулай өстәмә вакыт таләп итә, шуңа күрә чират тарта. Чират тарткач, кабинкалар күбрәк булуы таләп ителә инде. Кыскасы, менә шул дизайнны анализлаган вакытта бик күп әйберләрнең нәкъ менә иратларга, ират тәненең, иратның үзен тотышын нигезгә алып эшләнгәнлеге ачыклана. Бу ой шундый начар патриархат дигән мәгънәдә түгел, просто менә шулай килеп чыккан инде. Ничектер? Күп проектларны иратлар эшләй. Әйе, алар аны махсус рәвештә үзләренә яраклаштырмаганнар, әмма ничектер хатын-кызлар булмаган инде ул проектта. Махсус чакырмаганнар. Һәм шуңа күрә ниндидер алар ачыктан-ачык сизелми, әмма мисал өчен статистикага карасаң, әлбәттә инде бу никадәр дөреслеккә туры киләдер. Автомобиль катастрофаларында хатын-кызлар күбрәк үлә дип китерә. Чөнки краш-тест вакытында манекен ират анатомиясын кабатлый торган манекен гына кулланыла. Һәм анары бер-бергә игътибар иткән идем мин криминалистикада, шул следствиедә язып куялар бит инде. Мәсәлән, кемнедер үтергәннәр ди. Ниндидер ножевые ранения бар бу кешедә. Һәм аны шулай сүрәт белән билгелиләр. Тән, кеше нинди сүрәте, иллюстрация, һәм анда билгелиләр кайсы урыннарда ни. Һәм хәтта хатын-кыз булса да ул үлгән кеше, анда иратны куялар. Икән. Шундый сәйриме? Авыр что ли инде хатын-кыз сүрәтен куйра. Чөнки шактый аерыла бит инде. Бик аерыла инде анатомия ягыннан ират белән хатын-кыз. Мин, кстати, вот бөтенләй игътибар итмәйдем андый нәрсәгә һәм миңа нормальный кебек тула, ладно. Менә йога белән шөгыльләнә башлагач, ул юкка чыкты, чөнки мин аңладым, без реально бүтән төрле төзелгән безнең тәннәр һәм без иратларга яраган нәрсә безгә ярамый. Мәсәлән, элементарны бар шундый поза, мин аның исемен оныттым. Ул лотоска охшаган, бер аяк синең куйыламында, икенче аяк куйыла тышкы якка. Һәм иратларга ул бик файдалы поза. Син медитировать иткәндә инде. Ә хатын-кыз өчен киресенчә. Ул аңа обратный эффект бирә. Бөтенләй. Һәм бик күп нәрсә шулай. Һәм менә бу кайышның безгә бик үк туры килмәве мине бик нык куркытты. Машина да инде, әйе. Әле аның бит ул машинадагы кайышларга бәйле дә күпме ни була бит. Башта ул кайышлар бөтенләй булмый. Һәм аны кирәк дип тә тапмыйлар. Ягъни өстәмә чыгым нәрсәгә аны белән мәшәкатьләнергә кайсыдыр бер компания тәкъдим итә, машина компаниясе, башкалар аны хупламыйлар. Аннан соң 2 ниле барлыкка килә. Ломшалар вообще монда электро менә булай остаңны электро торган берәү барлыкка килә. Ягъни гәүдәнең үз көлешен сакламый торган. Аннан соң гына шундый 2 яктан чыга торган кайышлар барлыкка килә һәм аны мәҗбүри итеп куялар. Бар хатын-кызларның тәне исәпкә алынмый, ахыр чиктә. Алар әлбәттә барлыкка килмәделәр. Һәм ярар ул вакытта ул әйберләр барлыкка килгәндә, чынлап та хатын-кызларны бәлки бик якын китермәгәннәрдер андый әйберләр җитештергәндә. Аны шулай аклап була инде. Әмма хәзер инде аңлагач ул әйберне. Неужели авыр шул криминалистикада хатын-кыз сүрәтен куерга? Мин просто конкрет бер очрак турында укыдым. Анда бер хатын-кызны үтергәннәр. Уннан артык пычак белән кадау, һәм анда ират рәсеме тора. Һәм анда бер пычак изе бар половой орган янында. Һәм ул шулар мәгънәсез тоела, нәрсәгә анда ират сүрәте төнләй. Шул угай бер ни мәсьәләсендә фортепиано. Фортепиано изначально ират куллары өчен уңайлы итеп эшләнгән. Ягъни монда яңадан кабатлыйм, бу иратлар шундый начар түгел. Ул просто үзеннән шулай килеп чыккан, исәпкә алмаганнар просто.
Һәм хәзер дә аны үзгәртмиләр, ничектер, вот шунысы миңа сәер тоела. Һәм иратлар, хатын-кызларның бармак арасы менә уйнаганда иң ерагы ул 17 сантиметр. Иратларның 22. Һәм шуңа бәйле рәвештә хатын-кызларның ешрак растяжение барлыкка килә суставларында. Һәм шуңа бәйле дип әйтәләр инде иң танылган билгеле гениаль пианистлар арасында хатын-кызлар бик әз. Вот. Һәм менә бу бөтенләй бергә бәйле. Бу турыда Варламов сөйләгән иде әле феминизм турында һәм ничек ул безнең бөтен тормышыбызга үтеп кергән әйберләрнең бүленешенә бәйле. Һәм ул шундый кызык мисал китерә, менә шул фортепиано. Инде аңлап алганнар бит инде, что хатын-кызларга әз генә үзгәне ясарга кирәк, әз генә араларын якынайтырга. Әмма хатын-кызлар өчен махсус фортепиано чыгарганнар, просто аны хрусталь белән бисеп ахыр чиктә. Просто Стразалары белән. Клавишалар шул һәм бик матур. Можно еще розовый. Әйе. Юк, мин бер аңладым. Но аннары әйттеләр, иратлар бүйегрәк, анда бүйекләр арасында иратлар күбрәк. Нәрсәгә интересно? Безнең даже фортепиано юк хатын-кызлар өчен. Нәрсәгә иратлар икән безнең бөтен җирдә? Син сизәсеңме, без инде чыгарылыш эттен феминизм ягынан әйтәбез, безгә шул китап, шундый темага китап алып сөйләшергә кирәк. Рәхәтләнеп, просто шул турыда гына. Чөнки ул турда укый башлаганчы, кызыксына башлаганчы сиңа бик нормальный кебек тоела. Ну, миңа бераз кыйнарак бу әйбер белән эшләргә. Ну, наверное, мин шундыйдыр инде. Миңа яраклаштырылмаган. Оказывается, ул гомумән не продуман хатын-кыз тәне өчен. Анда бит мисал китерелә, робототехника, мисал өчен. Робототехниканы уйлап тапкан вакытта тавыш белән идарә итү инде иратлар гына булган. Анда конкрет очрак китерелә. Иратлар гына булган. Хирургический ниндидер җайланма дип хәтерлим мин. Янысын төгәлестә калмады. Ну, больницада кулланыла торган нәрсәдер. Анда иратлар гына була. Һәм бер хатын-кыз ниндидер өстәмә, ну, ниндидер яхшырта инде нәрсәдер өстиме, шунда нер функционалын әйтәме, яңартамы. Һәм шул проектын тәкъдим иткән вакытта ул кыен хәлдә кала, чөнки робот аның тавышын не воспринимает бөтенләй. Тавышын түбәнәйтеп, ират тавышына охшатып сөйләшкән вакытта робот аны аңлый. Һәм монда ачыклана инде просто шундый төп ние авторның әйтергә теләгән әйбер. Операция вакытында кулланыла торган нәрсәдер була. Һәм мин хәтерлим шундый фраза. Хатын-кызга тавышын түбәнәйтергә туры килер, һәм монда приятный әйбер бик әз дип язган хәтерлим. Әйе. Һәм монда авторның төп шундый әйтергә теләгән фикере, ул ни дә булса әйбер уйлап тапканда булдыра алганча күптер кешеләрне исәпкә алырга кирәк, чакырырга, аларны күзәтергә. Иң төп аерма ул җинес инде, иратларда, хатын-кызларда булырга тиеш. Шул исәптән расаларда, чөнки ул бит тән төсенә генә бәйле түгел, ул бит кешеләрнең вообще яшәү рәвеше төрле, дөньяга карашлары төрле. Һәм мин бу китаптан белдем, 70% кеше ак тәнле түгел икән. Хәтта 80 дип истә калган әле, бик күп процент кеше. Шактый күп процент кеше сулагай. Шактый күп процент кеше дальтоник, 40-тан артык бугай. Юк, дальтоник 13. Сулагай 10. Юк, дальтониклар бик күп, әмма бөтенләй начар күрә торган кешеләр, ягъни төскә бәйле түгел, просто күзләре бик начар күрә торган кешеләр 5% сон дигән авыртып китерә алар. Юк, алар 4%. Ярар. Соннар белән маташмый алайса. Кыскасы, әгәр дә дизайнер нәрсәдер җитештергәндә төрле кешеләрне исәпкә ала икән, кемнәр аны кулланачак ул әйберне чынлыкта? Ул шул кадәр отышлырак булачак. Уңайлырак булачак. Гомумән бу урында әйтәсе килә, мине мәсәлән бик нык борчый безнең үзебезне дөньяның хуҗасы итеп санавыбыз. Ну, бу очракта ак иратларның булып чыга инде, һәм бу турыда бик күп язылгандыр инде. Әмма бу просто кичкенәйтелгән модель кебек гомуми ситуацияның, чөнки без чынлап та менә үзебезне кешене дөньяның хуҗасы итеп саныйбыз. Һәм бу безнең өчен уңайлы түгел икән,
Ол проблема деп санайбыз. Ниндидер табиғат көрініштерін булырга мөмкин инде. Әмма бездән каламында күпме җан ияләре яши. Біз күрми торганнары, біз бүтүнләй күрергә мөмкинлегебез булмаганнары, бездән зурраклары, селкенми торганнары, мисал өчен, безнең белән бергә яши торганнары, ни өчен без менә дизайн мәсьәләсендә без һәрвакыт күп очракта үзебезне исәпкә алабыз. Менә кеше һәм үзебезгә җайлаштырып эшлибез. Әмма вакыт кебек инде бу планетага җайлаштырып эшләргә. Чөнки без бу планетада төп җан ияләре түгел. Монда берәү дә төп җан ияләре түгел. Бу планета үзе төп җан иясе һәм без аны саклау өчен эшләргә тиеш, без аны яшәтү өчен эшләргә тиеш. Һәм авторның шулай ук шундый фикере бар. Без бу планетаны ата-бабаларыбыздан мирас итеп алмыйбыз. Без аны үзебезнең киләчәк балаларыбыздан һәм оныкларыбыздан әҗәткә алабыз. Бу фикер белән гомумияштырып тамамларга да була дип уйлап куйдым. Син шул турыда сөйли башлагач, һәм алда әйткән менә шул елдан-ел яңа модель чыгып, елдан-ел модадан артта калмас өчен, җәмгыятьтә үз урыныңны югалтмас өчен гел яңа әйберләрне сатып алуга бәйле әйтә уланы ялгышмасам, без планетаны тутырабыз кирәкмәгән чүп-чар белән безнең ихтыяҗларга җавап бирә торган гади функционаллы әйбер белән канәгать була сурынга. Без артык күп игътибар бирәбез тышы кыяфәтенә һәм статусына әйбернең. Бәлки ул безнең шундый юлыбыздыр инде, мәсәлән, без шулай методом проб и ошибок эзлибез, табигатьнең үзе кебек идеальный ниндидер форма, безнең бар мәнфәгатьләрне дә канәгатьләндерерлек, бар ихтыяҗларга да туры килгән һәм киләчәктә шуны гына кулланыр өчен. Әмма бу мөмкин хәл мин күз алдына китермим. Әмма уйласаң, табигать ягыннан, табигатьнең нинди дизайнер булуын, ул бит инде кутышкыч күп еллар буе эшләгән аны. Мәсәлән, кеше ничек барлыкка килгән. Без уйлап карасаң, бик сәер. Без вообще бик сәер. Каян шундый дизайн тапканнардыр безгә, мин вообще ул минималистичный түгел, ну кутышкыч функциональный. Бик ваерчеп булам. Бәлки шуның хәтле күп еллар буе без монда чүп-чар тутырсак, бу планетага чынып нәрсәгәдер ирешә алырбыз. Нәрсәдер киеп чыгара мөмкин. Ну кая куербыз без аларны вот. Яки ниндидер бер катастрофа булып, кешеләр переосмыслить итәкләр. Или просто бүтән шундый. Бездә аерым планета итеп җибәрәбез. Ашлык нинде кризис булачак дип сөйләделәр бит инде. Тегендә басулар янды, монда складта нәрсәләрдер янды. Сәяси ситуацияга бәйле бер илдән икенче илгә күчерә алмыйлар ниндидер орлыкларны, ашлыкларны ипи өчен инде. Һәм шуннан соң шундый ни барлыкка килде бит. Әзрәк кенә киеренкелек безгә авыл хуҗалыгына кайтырга туры киләчәк дип, кул белән эшләүгә кайтырга туры киләчәк. Бакчаларда тир түгеп ашауны табуга кайтырга туры киләчәк дип. Һәм мин уйлап куйдым, менә башта бит инде менә шул сугыштан соң, Бөек Ватан сугышыннан соң икътисади кризис барлыкка килгәнче андый теләсә нәрсә кирәксә кирәкмәсә сатып алу ул кадәр булмаган бит инде. Ул бит әле генә, ул бит кайчан гына кардинально үзгәргән. Кием кирәк ти, аны әнинең иске туныннан теккәннәр инде. Мисал өчен. Бернинди отходлар юк. Просто ул әйләнеп тора, шундый әйләнештә. Тишелде икән юмал. Кешеләр өчен ул максимально нормальный булган бит инде, һәм безнең өчен дә ул нормальный була ала. Просто ул гадәт эше. Һәм күнегү эше инде. Яңа вакыт кирәк, һәм ниндидер контекст кирәк. Без аңа барып җитер өчен. Һәм гадәттә ул сөйнешле түгел, моңсу контекст була шикелле. Без нәрсәндер кардинально үзгәртер өчен, аны кабул итер өчен. Бәлки киресенчәдер. Бәлки ул бик сөйнешле булыр. Шундый кичә шундый фикер ул һәрвакыт яңгырый бит инде. Ну, кичә тагын очрады ул миңа. Кеше вообще үзгәрми, ул һәрвакыт шундый һәм һәрвакыт бер кеше икенче кеше белән идарә итәргә омтылачак дигән.
миңа ошолай туйлайды, кишилер уже все вообще продвинутый, һәм бүтүнүзү ушундай бошлы, алар өздөрүн койгурталар, тирә-юнүнө койгурталар, һәм тизден бүтүн дүйнө сәламәт булачак, һәм вообще классно булачак. Бәлки чынлап та ошой булыр, һәм биз просто ямаулы кийим кие башларбыз, матур итеп шундай стильный ямаулар салып. Просто канагат булабыз. Яңадан кабатла теге фразаны шуның белән тамамлыйбыз. Біз бұл планетаны, бұл бойлықны өзіміздің бабаларыбыздан мирасқа түгіл, өзіміздің келешек буыныбыздан әжетке алабыз. Шуңа күрә ушундай интересный тамамлау дизайн темасын әлбәттә, но think about it. Шуның белән шул келесі чыгарылышка кадәр сау булыгыз.